Прият дигәнне ишеткәннән соң нәрсә дип куйдыгыз? Яра, рәхмәт дип куйдыгыз, мәллә шатландыгыз? Борчылдык әле башта. Ни өчен? Ну чөнки аның бит әле датасын да әйтәләр 9 декабрь. Ә безнең 9 декабрь бик зур гына бер чара инде забронированы иде. Һәм менә хәзер кешеләре бит инде. шушы җыну бит шимбә. Һәм шушы ике чараны ничек иттереп бер-берсе белән сөйләшеп, теге як белән вакытын күчертеп, алар инде аңлап, хәле безгә кереп, хәзер без икенче әйбер өчен борчылабыз. Өлгерербез микән үзебезнең чыгышыбызга дип шала күрә. Өлгерәсездерме, юктырмы? Киемнәрегез инде әзерме? Киемнәр әзер, безнең биючеләребез дә безне сәхнә артында менә шулай торып көтеп торачаклар киемнәреннән. Без керәбез. Биюче кызларыгызга егетләр таптыгызмы сез әле? Таптык. Менә хәзер репетициялар инде кызларыбыз тотынды. Ник интегәләр иде менә алар егетләрсез? İlnar bit bırşılaydı bitler şunu. Yigitlersiz kızlarına jellep ulayındı o zaman. Юк, без бит әле аларга пар, алар тиги кавышалар дигән сүз түгел, компаньоннар, әшиннән дә Эльвира, егетләр бик аз. Алар ничектер барысы да үзе масайган егетләр, алар барысы да корольлар. Барысын да белә, бит атказанган. Алар ничектер приземленный түгел, безнең кызларыбыз инде хәзер менә без 1 елдан артык алар белән эшләп киләбез, Аллага шөкер. Карап торган кызларыбыз бар, алар инде үзләре сайлыйлар, булары туры килә, булары туры килмәде дип. Кастинг. Cemaat, nerse diyenle anlata bu. Kızlar, yigitlerinin kadirlerin biliriz. Бәлкем үз ягына борды да куйды. Шушы югары нотада без бүленеп торабыз, дуслар, бездә. Dolaşa başlagança.